Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр! Тәүлекнең хәерле мизгелләре булсын, хөрмәтле чит төбәкләрдә яшәүче кардәшләребез! Без бүген менә чираттагы Татар табыны диеп аталган тапшыруыбызны башлап җибәрәбез. Ә инде безгә аш-су пешерүнең барлык серләренә өйрәтүче ханым Резидә Хөсәенова бүген кабаттан да иң тәмле ризыкларның берсен тәкъдим итә. Хәерле көн, хәерле сәгатьләр, Резидә ханым! Хәерле, хәерле көн, исәнмесез, Динә ханым! Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле милләттәшләр! Хәерле иртә, хәерле көн, хәерле кич дип сезгә әйтәсе килә. Бүген тагын бер тәмле булган татар халык ризыгын әзерләрбез. Сер итеп кенә сөйлим әле, нәрсә диеп уйларсыз икән? Аның өчен эремчек камыры өчен он һәм йомырка кирәк булыр. Эремчеккә әзрәк яшел суган да кушарбыз. Һәм инде монда минем шулпам да кайнап утыра, ул кайнар Су шулай кайнап утыра. Нәрсә дип уйлыйсыз? Нинди менә нинди үзенчәлекле ризык әзерли икән безнең Резидә ханым. Бисмилләһир-рахманир-рахим. Башта камырны басып җибәрик әле. Камыр өчен инде менә э, алабыз. Әз генә тоз салам мин шулай. Һәр вакытта да шулай мин тоз салам. Бу инде э, монда әллә нәрсәләр дә өстәлми. Шулай йомыркага гына камыры басыла. Серле ризык. Менә шулай онны болгатабыз хәзер. Он, йомырка, эремчек, яшел суган, су кайнап тора. Нинди ризык булуы мөмкин? Резидә ханым, мин моны беләм нәрсә икәнен. Чөнки бу ризык безнең бөтен якта, бөтен татарларда пешерелсә дә, безнең төбәктә, мәсәлән, Идел аръягында ул Казан кәлҗемәсе дип атала. Менә шушындый үзенчәлекле ризык пешерәчәкбез без бүген. Резидә ханым пешерә. Ул эремчектән әзерләнә. Моны каядыр әйтәләр, эремчек пилмәне дисәләр, ә инде безнең төбәктә Казан кәлҗемәсе диләр. Бик тиз әзерләнә һәм бик тәмле ризык ул. Шулай булгач, әйдәгез әле, менә бу ризыкның пешерү серләренә дә бергәләп төшеник. Күрәсез, иң беренче чиратта Резидә ханым инде моның тышлыгы өчен камырны өлгертә. Ул токмач камыры кебек Эшләнә, шулай бит, Резидә Әйе, ханым? токмач камыры Монда бары кебек тик сез басыла. су кушмадыгыз. Әйе, су Кушсаң кушмадым. да ярыймы? Кушсаң да ярый. Ярый. Ә, инде мин йомыркадан гына ясыйм. Ул инде теге Таралып китми. Камыр. таралып китми. Аның бит әле безнең эченә эчлек салабыз. Хәзер аны да ясарбыз, Алла бирса, менә шулай токмач камырын басабыз без. Бу да әби-бабайлардан килгән ризык, Резидә ханым, әйе бит? Әйе, без кечкенәдән шулай э, без аны ашадык, аны ашап үстек. Җәй көне бигрәк тә күп эләгә иде ул. Сез шуны хәтерлисезме? Әйе, әйе. Ник димәктән, җәй көне бит инде элек суыткычлар юк иде. Э, тозлы ит. Менә шуңа күрә шушы итне э, аралаштыру өчен булгандыр инде. Әйе. Күбрәк җәй көне авыл халкының эремчеге үзендә бит инде, тавыгы, йомыркаларны сала. Бу көндәлек ризыклар арасында бик еш кулланыладыр иде. Менә шулай Тәмле иттереп, аны табынга бирәләр иде, аңа каймак салып ашыйдыр идек, бик тәмле иттереп. Каймак. Кайчагында шулпалап та ашый идек без аны, шулпалап, катык салып. Катык салып, әйе. Бакчадан яшел суганны өзеп кереп, шулпалап та ашаган чакларны бик күп хәтерлим. Менә шулай итеп, бик тәмле ризыкларның берсе, аны шулпалап та ашап була, ягъни каймак белән генә дә ашап була. Бу татлы ризык түгел, шуңарга игътибар бирегез әле. Кайчагында инде без теге эремчек булгач, э, эремчеккә бит шикәр салабыз. Күп вакытта да. Ә монда шикәр салынмый эремчеккә. Бу бары тик Менә шулай безнең э, камыры булды. Әзрәк кенә инде токмач камырына караганда йомшаграк куябыз без аны. Ул инде Э, безгә әле аны ябыштырырга да кирәк була. Менә, Динә ханым, безнең эремчегебез әзер. Э, эченә инде без салабыз хәзер йомырканың сарысын гына. Эчлек әзерләнә, әйе бит? Әйе, әйе. Без анда хәзер сарысын гына салабыз йомырканың. Менә. Ни өчен? Сыек булмасын өченме ул шулай? Ул сыек булмасын өчен дә һәм инде ул сап-сары э, теге бик матур була. Матур була инде. Менә Ап-ак эремчекне сары төскә Менә кертә. шулай. Әзәеме. Каймак кызын алып бирим Резидә ханым? Юк, э, кирәкмәс, каймак салып бирербез. Менә хәзер инде яшел суган өстибез. Резидә ханым, сез шундый суганны оста иттереп, менә болайга түгел, менә болай читләштереп турыйсыз, әйеме? Алай булганда матуррак та килеп чыга икән. Яшь хуҗабикәләргә игътибарына тәкъдим итәм мин моны. Чөнки осталардан гомер бары өйрәнсәң дә, ул беркайчан да комачауламый. Суганны, суган кыякларын матур иттереп кыеклаштырып турый. Бик матур Ул килеп бит чыга. инде, Динә ханым, менә һәрбер ризык, һәрбер ризык ашаган вакытта да матур туралган булырга да тиеш. Аннары соң матур иттереп бизәнеп табынга да бирелергә тиеш. Барыбер безнең ризыклар бит инде алар тәмле ризыклар, шуңа күрә аны бик тәмле иттереп тәкъдим дә итәсе килә. Менә суганны салабыз да хәзер. Эремчек белән болгатабыз. Әлбәттә, инде тоз, тоз кирәк булыр. Теләгән кеше борыч та сала ала. Исемен ничек матур итеп биргәннәр. Моны кемдер миңа калса Казанда ашап кайткан булгандыр инде. Шуңа күрә әйттем микән әле. Аны элек элек бит инде теге кастрюльларда газлар юк бит инде Казанда пешерә иделәр моны. Әле шуны чыгып әйтелгәндер. Әйе, шулпага салып әни ясап тора иде. Пешеп тора иде шулай. Ничек ясап өлгергәннәр, ничек безне шулай сыйлаганнардыр, белмим инде анысын. Менә Динә ханым, суыбыз безнең Бөтен нәрсә әзер. Санаулы минутлар эчендә бара торган эш бу. Тамашачыларыбызны да чакырыйк кунакка. Әйе, бүген инде бездә шундый тәмле, Алла бирса, Алла бирса. Моны кемдер әйткәнемчә Казан пилмәне ди, ягъни аны пилмән кебек кенә бөгәләр, ә кемдер инде менә бик матур иттереп ясап Казан кәлҗемәсе ди. Ул ай ны хәтерләткән менә шундый ярым түгәрәктә булачак. Менә хәзер аны Резидә ханым сезгә ясап күрсәтер. Ул матур да, тәмле дә, үзенчәлекле дә. Русча әйткәндә вареники дип тә җибәрәләр инде аны бит. Гомумән урысча шулай вареники инде ул. Ул теге бу татар халык ризыгына түгел, әмма менә бу шулай безнең бит инде рус халкы милләте дә ашарга ярата, һәркем дә бит инде ашарга ярата. Бәлкем инде теге. Ә татар табынында элек-электән урын алган, киң урын алган ризык. Әйе, әйе. Татар табынының. Безнең инде кайнап утыра. Әйе, шулпа әзер булып утыра. Кайнап утыра. Шулпа әзер булып утыра. Менә Динә ханым шундай иттереп без пилмәнгә җәйгән кебек камырны җәйдек. Әйе, калынлыгы да пилмән камырының калынлыгында. Һәм менә хәзер без аны икәү, икәү шулай матур гына иттереп хәзер эшләп чыгарбыз, Алла бирса. Менә шулай түгәрәкләр кисәбез. Әйдәгез, мин кисә торыйм булмаса. Или юкмы? Ярар. Ярар инде. Кеше эшенә кагылма. Хәзер бетерәм инде. Кеше ашына катык салма да диләр әле безнең татарлар. Шулай бит, ишеткәнегез дә бардыр андыйны. Миңа җайлырак инде монда, Динә ханым, сезгә. Әйе, кеше үз кулын үзе белеп эшли. Ансы шулай. Уңган хуҗабикәләр алар беркайчан да үзләренең почмагына бик башканы кертергә яратмыйлар. Менә шулай безнең түгәрәкләребез әзер булды. Менә хәзер түгәрәкләргә инде без әзер эремчегебезне хәзер салабыз. Аны инде менә белгәнеңчә әниләр безнең зур иттереп ясый иделәр. Менә шулай бөклибез инде, нәкъ пилмән ясаган кебек. Менә шулай. Осталык сорый шулай ук. Менә шулай ясыйбыз. Менә инде процесс башланды. Күргәнегезчә, әзер түгәрәкләргә хәзер Резидә ханым эремчек массасын куя. Ул аерым бер күләмдә. Шуннан соң ул аларның һәрберсен менә шушы масса белән берлектә китереп ябыштыра менә шулай иттереп. Ә аннан соң инде иң күркәм өлеше тотына, аны матур иттереп мөрергә кирәк. Ни хәтле оста мөрәләсең, шул хәтле ул матуррак була һәм ул табынга биргәндә дә шул хәтле дә күңелгә ятышлый. Шулай булгач, менә Резидә ханым инде хәзер салып бетергәннән соң шушы матурлыкны сезгә тәкъдим итәбез. Әйтеп үткәнемчә, бик тә рәхәт ризык, хәтта диетик ризык та диеп әйтеп була, чөнки эремчектән әзерләнә. Әлбәттә, камырга урап пешерелсә дә, Суда пешә, суда пешә. Әйе. Ул ашказаны, эчәк өчен менә дигән тиз эшкәртелә торган ризыкларның берсе. Менә шундый матур-матур түгәрәкләрдә, шундый матур-матур яшел, сары төстәге шарчыклар менеп утыралар. Менә ничек тигез булып, тигез булып. Аннан соң инде әзер суга салып, ничә минут эчендә Резидә ханым пешерелә? Күтәрелеп менүгә ул әзер була. Аның камыры гына пешүе кирәк. Анда инде безнең йомырка, йомырка пешә инде ул. Менә шулай әзрәк эслик әле. Әйткәнемчә, кемдер инде аны каймак белән ашый, кемдер шулпалап ашый. Катык болгатып, кемдер каймак болгатып, хәтта бар шундый очраклар, май белән генә дә ашау мөмкин. Менә шулай аны чеметеп барабыз. Ә менә шулай без аны бөклибез, менә шулай. Инде бөтен нәрсә әзер. Шулпа тозланган, көтеп тора. Хәзер шушы тозлы шулпага, тозлыкка салына әзер кәҗмәләр. Казан кәҗмәсе була инде безнең. Бисмилла рахман рахим. Менә шулай әкрен генә салабыз без аларны. Бу Казан кәлҗемәсе күпчелек очракта эремчектән әзерләнсә дә, җиләк-җимеш өлгергән вакытта ул төше алынган чиядән шулай ук әзерләнә. Ә инде шулай ук, әле ул Резидә ханым безнең төп ризыгыбызларның берсе булган бәрәңгедән дә тәкъдим ителә. Менә безнең инде эремчектән бүген әзерләнде. Хәзер санаулы минутлардан соң без аны инде тәмле иттереп табында татып карарбыз. Бик тиз әзерләнә, бик тиз өлгерә торган ризык. Һәм бик тәмле дә. Һәм бик тәмле дә. Һәм файдалы. Менә Казан кәрҗемәсе инде әзер. Хәзер табынга бирәчәкбез. Ягез әле, татар табынында бүген нинди татлы ризыкның үзе икәнлеген сез дә карап бетегез. Ул Казан кәрҗемәсе. Менә Динә ханым ничек иттереп ул күпереп менде. Менә кайнап чыкты. Менә шулай, кара. Ай, сөбханалла, сөбханалла. Без инде бүген аны шулпасыз гына бирәбез. Менә шулай, каймак белән. Шулпа белән дә бирергә мөмкин. Менә шулай булсын әле ул. Хәзер инде агач кашык белән өстенә каймак. Менә шулай. Һәм инде яшел суган. Хөрмәтле милләттәшләрем, менә шундый тәмле безнең Казан кәлҗемәсе әзер булды. Ашларыгыз тәмле булсын! Аллаһы Тәгалә сезгә бар гомерләргә исәнлек-саулык биреп, татар халык ризыкларын, татар табынын зәңгәр экраннарда карап яшәргә насыйп булсын!